Миңа 12 яшь вакытта минем әтием вафат булды һәм 21 яшьтә әнием вафат булды. Әти үлгәчтен мин ничектер әле моны рефлексиягә бирелдем мин ничектер. Әни үлгәчтен безнең мөнәсәбәтләр катлаулы, мин бик артык елап утырмадым һәм дөресен генә әйткәндә мин ярты ел буе бер тапкыр да еламадым һәм киресенчә әле мин моның болай булганына шат дип әйтә идем. 2 ел вакыт үткәннән соң көннәрдән бер көнне менә ул мине тотып алды да менә бу халәт. И мин аңлый башладым, что көн саен мин йокыдан торам, миңа бер нәрсә дә кызык түгел. Мин эчемдә коточкыч зур бушлык хис итәм, мине бер нәрсә дә шатландырмый, миңа бер нәрсә дә рәхәт түгел. Һәм мин көннәрдән бер көнне үземне бу дөньяда яшисе килми һәм бу дөньядан бернинди дә тәм күрми торган кеше иттереп эзләп Хис иттем. таптым, хис иттем. Мин хәзер бу дөньяда бөтенләй ялгыз һәм бу дөньяда мине болай гына яратучы бер кеше дә юк дигән фикер иде. Шул 3 ай эчендә терапия ярдәмендә мин әкренләп аннан чыга башладым. Аннан соң шул кул белән эшләргә, кондитер булып эшләргә баргачтын инде бу әйбердән тулысынча чыктым. Ләкин менә эмоциональ халәтемне мин һәрвакыт күзәтеп, начарга таба бармый микән диеп игътибар итеп яшим.